15 көн китте инде. Ничек мине больницага алып килгән. Казанда яшәүче Алмаз Шәрипов 12 июньдә Мәскәүнең Local Kitchen оешмасында ясалган лобио салаты ашаган. Оның составындагы консерваланган фасоль агулы булып чыга. Ир кеше 2 көннән үзен начар хис итә башлый, әмма моңа игътибар бирми. Шимбә көнне кызы белән бакчасына китә, анда кинәт хәлсезләнә, башы әйләнә, сулыш алуы авырлаша. Бу ботулизмның беренче билгеләре. Әлеге инфекция нерв системасына зыян сала. Алмаз табибларга 5 көн узгач кына мөрәҗәгать иткән. Хастаханәдә миңа махсус сыйыкча салынган укол кададылар. Ул организмнан агуны чыгарырга ярдәм итте, инфекцияны туктатты. Минем хәлем 4нче көннән генә рәтләнә башлады. Шулай да әлегә сөйләшергә авыр, хәлем тиз бетә, сүзләрне тиешенчә әйтә алмыйм. Гадәти әйберләрне дә яңадан эшләргә өйрәнәм. Казанның йогышлы авырулар хастаханәсендә 13 татарстанлы дәвалана. Шуларның 7-се авыр хәлдә. Берсе ясалма сулыш аппаратына тоташтырылган. Ботулизм белән зарарланучыларның бер өлешен исә өйләренә кайтарырга әзерлиләр. Состояние здоровья остальных. Калганнарның да сәламәтлегенә хәзер куркыныч янамый. Аларны дәвалауны дәвам итәбез. Барлык кирәкле шартлар да үтәлә. Зыян күрүчеләр салатларны кибеттән алмаган махсус хезмәт ярдәмендә интернет аша китерткәннәр. Роспотребнадзор хезмәткәрләре аларны тиз арада сатудан алган. Это 132 штуки данного салата. Казан складларын шунда ук тикшерә башладык. Анда тагын 132 салат саклана булып чыкты. Аннары Мәскәү өлкәсендә урнашкан үзәккә җибәрдек. Анда һәрберсен карап, анализ ясыйлар, тикшерү үткәрәләр. Әмма бу озак вакыт ала торган эш. Азык-төлекне сатуга чыгарганчы җитештерүче оешма аны махсус лаборатория аша уздырырга тиеш. Евразиянең продукция сыйфатын тикшерү институты ботулизм белән агулану очрагыннан соң үз тикшерүен башлаган. Посмотрел, какие испытательные лаборатории проводили. Без бу ризыкка нинди лаборатор тикшерүләр ясалганны карадык һәм шуны ачыкладык. Мондагы эшчеләр медицина күзәтүен узмаган. Фасольне консервлаганда санитар таләпләр үтәлми. Бүлмәләрдә хәтта күгәрәкләр дә бар. Нәтиҗәдә продукция аша кешеләргә төрле инфекциялар күчә ала. Әгәр дә бу продукциягә чыннан да лаборатор тикшерү ясалган булса, аларны сатуга чыгармаслар иде. Белгечләр консерваланган фасоль лаборатория аша узмаган дип шикләнә. 2012 елга кадәр Россиядә ризыкны сертификатлаштыру системасы эшләде. Махсус хезмәткәрләр оешмаларга барып тиешле таләпләрнең үтәлү-үтәлмәвен карый иде. Әмма бу эшчәнлек туктатыла. Хәзер азык-төлекнең сыйфаты өчен эшмәкәрләр генә җаваплы. Алар лаборатор тикшерүләр ясатырга тиеш, әмма барсы да бу эшне намус белән башкармый. Нәтиҗәдә кеше гомере өчен куркыныч булган аяныч хәлләр килеп чыга. Ботулизм очрагыннан соң Роспотребнадзор башка җитештерүчеләрнең дә продукциясен тикшерәчәкме? Поскольку все дополнительные механизмы они разрабатываются и махсус буйрык булса, без әлбәттә тикшерү үткәрәчәкбез. Әлегә мондый хәбәр килмәде. 248 федераль закон нигезендә тикшерү оештыру өчен сәбәпләр булмаса, ул үткәрелми. Исегезгә төшерәбез, Россиядә ботулизмнан зыян күргән 200 кеше хастаханәгә эләгә. Костромада яшәүче 21 яшьлек егетнең гомере өзелә. Ул табибларга соң мөрәҗәгать иткән. Бу вакыйгалардан соң кешеләр азык-төлекне сайлаганда игътибарлырак була башлаганмы? Моны без казанлылардан белештек. Мин хәзер куркам, поэтому заказывать итмим. Минем, например, дус кызларым еш заказывать итәләр. Мин бер кашан да магазиннан андый продуктларны алганым юк. Bütün salatlарны үзем яшим. Сатып алам, кыярын, помидорын, күкәен, бәрәңгесе үзендә өйдә бар. Ботулизм турында ишеттек. Мин үзем бер дә андый әзер салатлар заказать иткәнебез юк. Үзебез әзерлибез. Өйдә шагыз, авырмассыз. Санитар таләпләр үтәлмәгән өчен бүген Мәскәүнең Local Kitchen оешмасының эшчәнлеген суд 90 тәүлеккә туктатты. Лиана Бәхтиева, Альбина Минаева, Яңа Гасыр каналы.